17 марттан коронавирус инфекциясының таралуына юл қоймас өчен Башкортстан Республика башлыгы Ради Хабиров республикала югары әдерлек тәртибен индерде. Хавымхагыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гүлсемә Иштанова. Вирус таралуына юл қоймас өчен республикала күмәк кеше катнашлыгындагы саралар үткәрү тыелды. Ниндәй мәдәни саралар кисектерелде? Ошо хакта һөйләшер студияга Башкортстандың мәдәният министры урынбасары Рәнис Алтынбаевты сакырдык. Хавымхагыз. Хавымхагыз. Шулай итеп, ниндәй мәдәни саралар бүгенгә кисектерелеп торды? Безнең мәдәният министрлыгының подведомственный учреждениеләрнең һәрбер үзенең эше янлы дәвам итә, әмма ләкин менә указга ярашлы безнең һәрбер мәдәни сараларда 250-нән күбрәк кеше булуга тиеш түгел. Ул 250-гә керә, мәсәлән, театрда актерлары ла, технический персоналда, шул дөйем 50-250 кешенән күбрәк булуга тиеш түгел. Дигән 20 апрельгә тиктем, әлегендә безнең шундай эш бара. Һәм шуга ярашлы кайһы бер мәдәни саралар кисектерелгән. Мин беләм, шул вакытта бына Кыдырлау спектакле кисектерелде. Кайһы бер мәдәни саралар кисектерелде. Кыдырлау безнең Башкорт академия театрының Кыдырлау спектакле безнең булырга тиешне Башкортстан дәүләт залында һәм Башкорт академия драма театрының бүтүндә булган спектакльләр бүтәһелә менә буласак, менә бу сүнки 250 кешелек зал күрәк булган, шуны кисектереп торды. Ну, хуңрак бар, алабыра буласак. Башка театрларга килгәндә улар нисек эшләйсәк? Безнең менә, мәсәлән, Башкорт опера театры барлык сараларын, барлык тамашаһын онлайнда үткәреләсәк, әйтергә. Димәк, спектакльләрдә онлайн карап була. Димәк, спектакльләрдә онлайн карарга була һәм телевизор караучыларга әйткә килә. Безнең һәрбер мәдәният учреждение үзенең сайты бар, безнең мәдәният министрлыгының сайты бар. Ул шул сайтта безнең бүтән мәгълүматлар шул сайтта бар. Мәсәлән, менә безнең Хөсәйн Әхмәтов исемендәге Башкорт дәүләт филармониясында безнең онлайн виртуаль менә безнең милли мәдәният проект буенча виртуаль зал асылды бит инде Хөсәйн Әхмәтов исемендә. Менә шул виртуаль проектларда безнең 200-гә якын күп тармаклы авыл клублары шул доступ караялар. Был проекттар безнең портал Культура РФ дигән порталдан алып, шул мәгълүматларны без тапшыра алабыз. Беренче онлайн трансляция безнең 22 март сәгать 12 сәгатьтә ана шул порталда буласак. Нинди концертта карай аласак? Андагы концертны мин әлегә әйтә алмыйм. Бүген без аны хәл итәбез, кайсы концерт икән безнең сайтта буласак, мәгълүмат иртәгә буласак. Демәк, филармонияның сайты ашала, филармония сайтына аша, безнең мәдәният сайты аша карап буласак. Милли симфоник оркестрның концертына килгәндә? Милли симфоник оркестрның безнең Башкортстан Республика милли симфоник оркестрының килгәндә 30 март безнең симфония 9-нчы Бетховенның 9-нчы симфония булга тиешне, әмма ләкин ул безнең ул симфонияла сәхнәлегенә 200-гә якын артист катнаша. Шуга без аны онлайн трансляцияла 1 апрель буласак. 1 апрель безнең тамашачылар онлайнга инеп, менә шул Бетховенның 9-нчы симфониясын тамашасы карый ала. Республика калаларында урынлашкан башка театрларга, башка мәдәни оешмаларга килгәндә, улар нинди режимда эшләй? Әлбәттә, безнең Уфу калаһында түгел, безнең башка безнең калаларыбызда безнең учреждениеләр бар бит инде. Шул Сибай, Арыслан Бөйрәков исемендәге театр, Сибай театр, концерт театр берекмәһе, Стәлтамак рус драм театры, Стәлтамак театр берекмәһе, шулай ук Салават башкорт драм театры, Туймазы татар театры, Нефтекама дәүләт филармония, алар һәрбере шул режимда эшләйләр, аларның концертлары, спектакльләре була, әмма ләкин шул 250 кешенән күбрәк булга тиеш түгел инде тамашасы. Бына Өфөләге байтак кына концертларга тамашачылар билет алып куйган бит инде. Бу билеттар кире кайтарыламы, әллә икенче буласак апрель-май айларында үткән тамашачыларга бу билеттар буенча инеп буламы? Күп тамашачылар безнең билеттарды һаталган. Мәсәлән, безнең Рус драм театрында менә 5800 билет һаталган. Без ул турында әле каңгышышабыз, эшләйбез, медуләйбез. Бәлки спектакльләрдә менә шул 250 кешегә китеклем эшләп
һәм кем билетын кире тапшыра икән, тапшырырга 100% акчасын кире тапшырасакбыз дип һөйләштек. Һәм мин уйлыйм, бу тамашачыларга кайһы бер менә спектакльләрдә алар 20 апрельдән карайлар дип әйтергә була. Башкортстанга күрше төбәк артистларының һәм безнең иҗади коллективларның башка төбәктәргә гастрольләре буенча нинди карар бар? Менә 19 март безнең министрлыгында приказы булды һәм без Башкортстан Республикасының безнең учреждение артистлары сит өлкәләргә, сит республикаларга сыгырга тыелды һәм ситтән килгәндә артистларны без 20 апрельгә тиктем кабул итмәйбез. Шулай ук үткәгелә безнең менә кино буенча безнең әле менә күп Рәсәй дилерлары киноларны үзләрен алалар бит инде. Шуга без Башкортстанда 38 безнең кинозалдар бар бит инде республикала, кайныһалар муниципаль кинозалдары, кайныһалар частный кинозалдар бит инде. Уларны без Әмир Абдразаков исемендә Башкортстан киностудиясының фондында һакланган киноларны тәкъдим итәбез. Димәк, алтын фондта карау мөмкинлеге бар бу көндәрдә. Менә ошол вакытта алтын фондка кино тамашачылар карый аласак. Күңел төшенкелегенә бирелмәс өчен ошо карантин вакытында күп кенә сайттар, күп кенә оешмалар үзләренең сайтларында онлайн сервислар тәкъдим итә. Тинек музейларга килгәндә күп кенә Россия музейлары ошонда сервис тәкъдим итә. Башкортстан музейлары Безнең Башкортстанда музейлар, безнең дәүләт музейлары эшләй, шулык режимда эшләйләр, безнең график буенча эшләйләр. Һәм менә китапханага килгәндә безнең Валиди исемендә республика китапханаһы үзенең бик матур акцияны северде. Алар менә кемгә 60 яшьтән уларак ветерандарга, пенсионерларга, инвалид кешеләргә алар безнең телефоннарга звонить итеп, анда безнең сайтта телефондар, 2 телефон бирелгән. Китап укусы үзенә звонить итеп, китап шалтыратып, китабын заказать итһә, безнең хезмәткәрләр өйләренә барып тапшыралар. Менә шундай бер акция севердек һәм әйткәгелә инде республикаларда бар шул китапханалар, музейлар тәүлек режимында эшләй менә. Һәм шул вакытта әйтергә кирәк, Милли китапхананың сайтында китаптарда онлайн укырга мөмкин. Милли китапхананың сайтында онлайн китапларда укырга була. Мин уйлыйм, менә ошол вакытта тамашачылар, телевизор караучылар күбрәк китап укып, күбрәк ял итһәләр, мин уйлыйм, хәйрәт булыр иде. Һәм һез әйттегез бит инде, республиканың байтак кына авыл клублары ошондой заманса технологиялар менән тәэмин ителгән дип, бу клубларда тагыла нинди сараларды күзәтергә мөмкин? Муниципаль райондарда, кала округтарында һәр берендә үзләренең саралары бар. Аларның Мен уйлыйм, менә шу безнең күп тармаклы клублар безнең 2-гә якын бит инде. Россия Федерациясында без беренчеләр булып киләбез, чөнки ул безнең методический базаны Россия министрлыгы бүтән Россия төбәкләренә җибәрделәр бит инде. Димәк, алдынгы тәҗрибә бу. Димәк, без алдынгы тәҗрибәлә һәм әйтергә кирәк, менә бу һәр берендә саралар үтәсәк һәм менә шул 2 күп тармаклы клубта онлайн безнең трансляцияларда карарга була. Фольклориадага килгәндә, уның буенча ниндидер әлеге вакытта асыклык бармы? Булырмы ул республикалы, әллә кисектерелерме? Фольклориаданы ул безнең июль-август айына 2 атнага Башкортстанга фольклориада безнең килергә тиеш, 6-нчы бөтен дөнья фольклориада. Анда әйтергә кирәк, безнең совет бар бит инде Сиёв, аларның решение булырга тиеш. Аларның карары буенча, менә әле үгендә асыклык әле юк, әмма ләкин без әзербез. Әзерлек бара тимәк. Әзерлек бара, без менә муниципаль райондар менән дә эшләйбез. Үзебез менә шул фольклориаданың асу тантанаһын, фольклориаданың ябу тантанаһын, фольклориада йөрәге дигән проектлар эшләйбез һәм ул саралар әле менә без эш дәвам итә. Мәгариф һәм фән министрлыгы буенча күп кенә белем бирү учрежденияләр дистанцион укуга күсә. Буна һеҙҙең мәдәниәт министрлыгына караган белем бирү оешмалары нинди режимда эшләйсә? Безнең 8 белем оешмаһы бар.
алар дистанцион укуга күсәләр һәм әйтергә кирәк, безнең музыка мәктәпләре, хынлы мәктәпләр, хынлы сәнгать мәктәпләре лә безнең каникулга җибәрелде һәм каникулдан һуң алар дистанцион укудан башлыйлар. Демәк, барыбер да ошо үзара ведомстволар килешеп эшләйсез. Бүген тамашачыларга нинди теләктәр җиткерәсегез? Тамашачыларга әйткәгелә, ысынлапта мына һәрбер безнең мәдәни учреждениялар безнең сайттары бар. Сайттарын карап барһындар, безнең мәдәният министрлыгының сайтын караганда, безнең Культурный мир Башкортстана дигән безнең портал бар, анда безнең мәгълүматлар бар. Кайһы бер вакыт мәгълүматлар алмашынып тора, шуңа мин уйлыйм, тынычлык кирәк һәм күбрәк өйдә булып, онлайн трансляцияларга карап, китап укып, чөнки снапта мына китап безнең башкорт, рус классика, дөнья классика бик күп бай безнең китапларыбыз бар битендә. Мин уйлыйм, шуны укып, кабаттан уку мөмкинлеге бар. Кабаттан уку мөмкинлеге бар дип әйтергә кирәк. Һәм әлбәттә паникага бирелмәскә дигән. Әлбәттә паникага бирелмәскә кирәк. Әле гөндә Аллага шөкер, Башкортстаныбызда ундай вирус һизелмәй юк, әмма ләкин без менә мәдәни сараларда эшләйбез һәм мин уйлыйм, теге халыкка матур яллар эшләргә тиешбез. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Шәһәрдә уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, һезгә Башкортстанның мәдәният министры урынбасары Рәнис Алтынбаев белән әңгәмә тәкъдим иттек. Үзегезнең һәм якындарыгызның сәламәтлегенә игътибарлы булыгыз.